Оранда сижей, Qozanda су құйыну рұқсат етілген құмлықлар юк диярлік. Шәһәр халқы қойларға барырға мәжбүр. Құйынырға ярақлы құмлықлар не хәлде? Турыдан тур эфирда тайны нұқтасы тапшыруы студияда Алмазов ятфисамсыз. Әлі кеш, мұқтарам қонақлар, дұрыстен де соңғы вақытта кішілер енді қоя барырға бірмеше құмлықларға оғыла башладылар. Ләкин елда біз хаманда бүрік проблемаларға юлығабыз кебі. Құмлықлар бар, қойда рұқсат етілмейді, ешілі шортлар тудырылмай. Марат, біз республикабыз білән көп кенә өлкәләрдә алға китергә һәм беренче булырга тырышабыз. Ни өчен құмлыклар мәсьәләсе һаман да шулай актуаль булып тора икән? Ни өчен дип әйтә алмыйм инде мин аны, ләкин құмлыклар юк. 2 елга арасында төзелгән шәһәрдә су коенасы урын юк. Елга порты территориясе куркынычта, Бикледә, Ривьера асты территориясы төзекләндермәгән, Кремль асты территориясында суга төшә алмыйсың син аны. Су коенасы турында сүздә юк инде Казанда. Шуда Лаиш районына барабыз, икенче районга барабыз, Петрәшкә барабыз. Хәл итеп буламы моны? Чөнки без шулык паркларны мәсәлән төзекләндердек, яңарттык, аларга тилтеш тидерлек түгел бүген. Менә құмлыклар белән нәрсәдер шундый Инде Аккош күлен карагыз ничек төзекләндергән ул шулык Лаиш тирәсендә Кама диңгезе дип аталган құмлык бик шәп бит инде. Меңләгән кешеләр ял итәләр анда. Көн сайын сәгать 10-да килсәгез машинагызны да куя алмассыз сез анда. Ансы бар, һәм шулык вакытта әле Казанда менә рәсми рәвештә 5 құмлык эшләп килә бүген. Инде сулы шәһәр дип әйтсәк тә, шуның икесендә генә Роспотребнадзор вәкилләре кыйнарга рөхсәт иткән икән. Роза ханым, ни өчен? Ни өчен безнең бүген құмлыкларда кыйнарга рөхсәт ителми? Ни сәбәпле? Ни сәбәпле? Әйдәгез әле біз беренче законнарны карап үтик. Һәрбер менә су коену, ял итү урыннары ул ГОСТ 58,737 номер 2019 федераль закон буенча безнең эксплуатацияга тапшыру өчен стандартлар булырга тиеш. Шушы стандартлар булмыйча комлыклар да су кую, ял итү урыннары берничектә тапшырыла алмый эксплуатацияга. Бу очракта төптәнрәк, тирәнрәк карасак, безнең җир кодексы, урман кодексы, су кодексы һәм шулай ук градостроительный кодекслар нигезендә менә шушы эшләр оештырылырга тиеш. Кешенең ял итү, балаларның, кешеләрнең гомумән һәрбер кеше транспорт белән килә, транспорт кую урыны. Иң төптән карасаң, монда иң авыр мәсьәлә санэпидемстанция мәсьәләләре буенча зур норматив менә стандартларга туры килергә тиеш. Ул гына түгел, монда сәбәпләр күп. Шулык менә сезнең вәкилләр арасында да тыелу бар. Менә нинди шартлар үтәлергә тиеш бүген комлыклар ачылсын өчен? Чөнки әле тапшыруның икенчелешендә без батып үлүчеләр турында аерым сөйләшербез, ансы аерым мәсьәлә. Менә комлыкларга рөхсәт бирелер өчен бүген нәрсәләр үтәлергә тиеш сезнең? Бүгенге көндә безнең бу комлыкларны учетка алу үзгәрде. Менә 2 ел инде элек безнең хезмәткәрләр үзләре барып кабул итсәләр, бүген көндә бу җаваплы кулланучылар заявление декларацияны 30 көн кала, комлыклашларга безгә җибәрә һәм без аларны карыйбыз. Бу комлыклар җирле үзидарә вәкилләре тарафыннан билгеләнә. Монда землеотвод, водоводлар обязательно каралган булырга тиеш. Әйтәсем килә, бүгенге көндә комлыклар исәбе арта. Әгәр дә 2018 елда комлыклар республика буенча 37 булса, бүгенге көндә алар 48-гә үсте. Бу яктан уңай нәтиҗә бар. Таләпләргә килгәндә, безнең менә бу кыйну вакытын шулай ук без үзебезнең республикада безнең дәүләт вәкилләре билгели һәр елдагыча ул 1 июньнән 31 августка кадәр дәвам итә. Әле безнең бүгенге көндә кабул ителмәгән комлыклар бар. Алар бу су кыйну вакыты беткәнче артыр дигән өметтә калабыз без. Таләпләргә килгәндә иң беренче комлыкларның су аслары безнең водолазлар тарафыннан тикшеренеп, кирәкмәс предметлардан арчылырга тиеш. Тикшерелеп, аның шикләре билгеләнә. Матрос-спасательләр, коткаручылар куела. Аның эшләү дәвре распоряжение дибез инде, ул билгеләнә. Медицина хезмәткәре булырга тиеш. Балалар өчен кыйнарга, кыйны йөзә белмәүчеләр өчен аерым бер
шикләнгән зона билгеләнә. Но республикада чынлыкта да комлыклар исәбе әз, безнең һәр муниципаль районда да комлыклар юк. Сәбәпләр дә төрле әле. Менә шундыйларның берсе локомотив кымлыгы. Ул да әлегә рөхсәт ителмәгән рәсемлегендә. Ни өчен менә сәбәпләре турында әйдәгез бергәләп язма карыйк, әле аннан иттербез. Здравствуйте. Для содержания пляжа «Локомотив» Локомотив комлыгын тиешле дәрәҗәдә тотар өчен МОП Горвод Зеленхоз белән 563 мең сумга килешү төзелде. Бу бәягә агачларны кисү, шүп җыю, савытларны буяу, су кертү кебек эшләр керә. Бу комлыкта күпме кеше ял итүен әйтүе кыен. Чөнки бу һава торышы белән бәйле. Быел кеше әлбәттә күп булды. Икенче елга безнең әлеге пляжга ремонт ясау теләге зур. Менә шуннан да таләпләр күп һәм инде кумлыклар да төрлечә яши бүген, үзләре тырышканча дип әйтик инде. Шул ук менә иминлек ягыннан да, экология ягыннан да. Ишат, менә Казанда гомумән коенырга таләпләр һәм суның сыйфатын ничек бәяләргә була? Күпләр әйтә, шул ук Казан су елгасында да бүген коены бик авыр дип. Казан су елгасында мин инде үзем кешеләргә коенырга киңәш итмәсәм, әлбәттә, менә Татарстанның гомумән алсак, сулыкларның халатын гидрологияктан барса әйбәт. Быел кар да күп булдык, яз да соңрак килде, бер 5-10 көнгә соңрак ачылдылар да, бер атналык кенә су китә башлады елгарда. Барсы да план буенча бара, барсы график буенча бара. Әмма экологияктан карасак, әлбәттә инде проблемалар күп. Шул Казан су, Зәй елгаларында промышленный шәһәрләр яныннан үткән елгалар, алар әлбәттә пешрак була. Казанда 1,5 миллион кеше яши. Әлбәттә, аның якын тирәсенә сулыклар чиста була алмый. Шул хәтле кеше яши. Якын тирәгә йөриләр, менә шуны сәбәп. Лаеш дип әйттегез, Кама тамагында менә алмас. Ниндирәк шартлар тудырырга кирәк кеше йөрсен дип. Кешеләр бит инде шулай ук яхшы сыйфатлы, мәсәлән, ял итәргә уңайлы булган шартлар булган җирләргә йөрергә тырышалар. Шул ук вакытта суның чисталыгы турында оныталар. Менә бүгенге шартларда Казан тирәсендә булсымы, Казанда да моны башкарырга була. Менә сез ниндирәк шулай ук кыенлыклар белән очрашасыз өчен? Кыенлыклар шул суның качествосына без тәэсир итә алмыйбыз. Су ничек күрсәтә, шулай күрсәтә инде суның анализлары, Роспотребнадзор караган. Кыенлыклар особо юк, но Татарстаннан ераграк булган, Казаннан ераграк булган районнарда тоже безнең пляжлар бар, благоустроенныйлар. Но кеше булмаганлыктан, трафик булмаганлыктан эшмәкәрләргә эшләргә авыранда. Район үзе албарга аның штаты да юк, возможностьлары. Димәк, акча мәсьәләсендә монда әле кумлыклар тотучылар инде әллә ни акча эшли алмыйлар дигән сүз. Ну, акча мәсьәләсендә сезонна карап, җәй ничек бара? Ел дәверендә без уже беренче ел гына эшләмибез, 35-40 көн сезонның теге кызу эссе көннәре. Калган көннәрне кешедә булмый, кешедә әз була, сату, бүтән услугаларда алар берсе дә эшләми практически. Менә сез кызыл төскә бастыгыз, суның сыйфатына димәк, кумлык хуҗалары, анда оештыручылар ниндир йогынты ясый аламы? Язган, ничек уйлыйсыз? Ясый ала, беләсезме ничек? Безнең менә һәрбер кеше ял итәргә бара су коенасы килеп. Кояшта кызыну да түгел, аның су коенасы килә. Сулар безнең сыйфаты менә әйтеп үттегез әле генә, безнең университет вәкиле дә әйтте. Суның сыйфаты безнең бик начар. Менә тагын бер теге Камское море, Кама диңгезе дип әйтәбез бит. Мин Лаеш районында яшим. Күптән түгел генә кичәгенәк тә, аннан алда да бик күп видеолар, бик күп информация җыеп йөрим инде мин эколог булгач. Минем өчен бик мәсьәлә шуның хәллек катгый тоела. Камское море, Кама диңгезе, аның кырыенда коттеджлар бар. Менә шул коттеджларның бөтен пычрагы, бөтен теге өеннән чыккан һәрбер пычрак суы труба белән турыдан-тура менә коттедж тора, коттедждан менә Камага су ага. Менә уйлап карагыз әле. Кемдер юына, кемдер аның үзенең эшен эшли дә, шунда трубасы аның чыккан шунда. Ал трубалар берничә, бик күп. Әмма ләкин шушы трубаларны юкка чыгарыр өчен, күрсәтмәс өчен ниндидер надзорный органнардан куркып, шушы трубаларны әйбәтләп капладылар. Көз көне капладылар. Мин анда гел барып йөрим. Көз көне каплыйлар, яз көне теге трубалар яңадан чыга. Ни өчен чыга? Чөнки су ташый да, и шушы трубалар, капланган трубалар тагын бар. Алмазын нәрсә дип җавап бирер икән моңа? 2018 елда беренче тапкыр Камское море ачылганда, Лаешта оператор идем. Беренче елны. Ул трубалар, ул коттеджлардан килми, ниләрдән килә. Душевойлар торганда,
кешеләр жуына торган. Шул жуынган кешеләрнең суы агып, суга аксын өчен, песок комны жудырып китмәсен өчен эшләнгән трубалар ул. Ул трубалар Шунда йогынты ясыймы менә бу? Нәрсә хисабына пешерана менә бу нәкъ менә әлеге сулыклар? Юк, кешенең су куена әлбәттә ясый андый эзләнүләр дә бар, әмма менә без әгәр Кама, Волга кебек зур елгаларны исәк, шул ук Идел елгасында анда күпме миллионланган зур шәһәрләр, әлбәттә аларның йогынтысы күбрәк. Менә хәзер инде яңа программалар буенча эш алып барыла, ул елгаларны чистарту буенча, әмма әлегә ул эффекты әле күренмәй. Менә организованный дип әйтәләр, организованный рекреация, менә шул бик зур эш ул. Шүп шарҗылмасын, су пешерелмасын өчен. Әмма аларның проблемасын күрсәткәндә кеше йөк дип әйтәсез. Мин үземнең тәҗрибәмдә ни кеше йөк. Су кыйнарга барсаң, ялкынны Казаннан чыга алмыйсың иртә белән. Кич белән Казанга керә алмыйсың. Шуннан соң инде идәгенә душта гына кыйным дип идә каласың. Шуннан гына да чамалаблы кешеләрнең әлеге сулыкларга ничек кергәнен, менә комлыкларның киләчәк язмышы нинди булачак һәм ни өчен соңгы вакытта суга батып үлүчеләр саны күп. Бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа телеканалында Таяны нуктасы тапшыруы, без турыдан-туры эфирда эшлибез. Комлыклар, сулыклар һәм аларның бүгенге хәле турында инде фикер алыштык тапшыруның беренче өлешендә менә нәрсә эшләнергә тиеш бүген комлыклар ачылсын өчен, рөхсәт бирү өчен нәкъ иминлек ягыннан Илнур әфәнде, әгәр дә бүген менә тиешле шартлар тудырыла икән барысыннан да. Иң беренче шарт куркынычсызлык әһәмиятле монда. Шуны булдыру бу Коткаручылардан тора, монда чынлап та бу финансовый вопроска бәйле. Аларга бүген чынга ашырлык хәлме бу? Бүген менә әгәр дә барысына таләпләр куеп, инде шундый максатлар билгеләп куйсалар, комлыкларны ашырга, бүген эшләп буламы моны? Һәр муниципаль районда да моны эшләп булмый. Чөнки күп муниципаль районнарда елгалар бар, ләкин аларның агымы көчле. Шунлыктан яр кырыенда ук чыңгыллар, чокырлар бар. Алар бу таләпләргә туры килмиләр, куркынычсызлык ягыннан. Ну, эш алып барыла, монда эш алып барыла. Ә менә һәр муниципаль районда инде кеше бәләкәй вакытыннан туганнан ничек кыйнганнар шулай кыйналар. Мондый урыннар бүгенге көндә республикада 153. Бу Идел буе федераль округында иң күп шундый кыйнау нукталары булган республика. Шул вакытта шәһәрләр арасында, шул Идел буе федераль округында инде Казан калышы бара. Марат, менә нәрсәләр эшләнергә тиеш бу очракта, әгәр дә без менә идеаль вариантны карыйбыз икән, менә нинди шартлар үтәлсә, без иртәгә рәхәтләнеп шул комлыкларга, сыйфатлы комлыкларда ял итә алырбыз икән. Иминлек турында сөйләшсәгез, мин үзем волонтер һәм мин үзем йөрәк массажын, үпкә вентиляциясын ничек эшләргә беләм дип әйтәм инде. Башка өлкәләрдә, башка территорияларда кешеләр 10-15% кешесе белсә аны, ул вафат булган кешеләрне бик күп киметер иде. Мәсәлән, безнең коллегалар, МЧС коллегалар Казанда булса да, ул комлыкта, әллә кая районда күпме вакыт кирәк шундай килеп җитәргә дип. Кеше 5 минут арасында, 7 минут арасында үпкәсенә вентиляция ясасагыз, ул 70-80% вафат булмый. Шунда вакыт бик кыйммәт бу мәсьәлә. Су кыйнау башланганнан чыннан да сонар куркыныч, инде Татарстанда 30-га якын кеше үлде. Сулыкларда сәбәпләр төрле әлбәттә, монда барысында ничектер берләштерергә дә кирәк түгел. Алар арасында 8 бала да бар кызганычка. Тагын бер менә ни кызганыч, шул ук Кама диңгезе буенда безнең минем күптән түгел генә бер 3-4 көннәр элек бер кеше үлде. Санитар нормаларга чыннан да туры килми. Кама елгасының менә шушы пляж буе, Камское море дип әйтәбез инде, бит Камское морендә чыннан да су кыйнарга ярамый. Ни өчен? Менә күптән түгел генә инфекционный больницада эшләүче минем танышым шалтыратып әйтте: "Апа, пожалуйста, суга йөрмәгез." Чөнки Камское морендә ял иткән кеше, ирле хатынлы кеше алып киләләр скорый помощь белән инфекционный больницада, кеше үлә. Канында, организмында табалар
бик зур инфекция. Монда бит рөхсәт ителү, ителмәү мәсьәләсе дә бар. Монда рөхсәт ителми икән дә кыйнырга ярамый дигән сүз. Менә чыннан да бу мәсьәләләрдә шул батып үлүчеләрдә алмас кем җавап бирергә тиеш? Чөнки күп очракта нәкъ менә батып үлүчеләр үзләре җавап бирә. Анда янәсе рөхсәт ителмәгән һәм алар кыйнырга тиеш түгел дип. Менә бу мәсьәләне ничек хәл итәргә? Шул ук инде куркынычсызлык вәкилләре күбрәк кеше куярга тиешме? Һәрбер җиргә бит әле анда кеше дә урнаштырып булмый. Менә ничек хәл итәргә гомумән республик күләмендә әлеге мәсьәләне ничек уйлыйсыз? Организованный кыйну урыннарында һәр вакыт коткаручылар була. Ул коткаручылар сезон башында менә без эшмәкәрләр аларны җыябыз, туплыйбыз и МЧС тарафыннан курслар үтелә. Димәк, ул очракта мондый үлү булмаячак. Чөнки андый очракларда, үлү очракларында нәкъ менә коткаручылар булмаган анда. Безнең пляжларда, например, бер үлем случайсы да булмады әле. Без эшләгән пляжда менә Кама тамагында. Монда таләпләрне усовершенствовать итәргә кирәк, во-первых. И менә теге беренче сорауга ничек комлыкларны күбәйтергә дигәндә, эшмәкәрләргә күбрәк свобода бирергә, күбрәк ирек бирергә һәм определенный стандарт белән эшләтергә кирәк бөтенсендә. Стандарт була икән, кешеләр дә эшли. Менә паркларда, скверларда һәм стандартлар бар. Шуның кебек пляжлар буенча да безнең шундый таләпләр булырга тиеш. Сез инде фикер әйтмәкче идегез. Шул инфекциялар турында әйтмәкче, бәхескә каршы Казанда менә холера инфекциясына бер 20 ел искән җигендә булганын иң куркынычы ул суда кереп кишечный инфекциялар, шул кишечный палочка булырга мөмкин. Ул һәрбер суда бар, әлбәттә, аның концентрациясе ничек була, шуннан тора инде шул. Шуны әйтмәкче. Соннарда куркыныч бит. Илнур Афәт, менә ничек хәл итәргә була бу мәсьәләне? Әгәр дә инде без барлык җиргә дә коткарышлар куябыз икән, аңлашыла. Ләкин язылган рөхсәт ителми дигән кешеләр барыбер керә. Менә бәлки ниндидер анда җаваплылыкны кырыслатырга кирәктер, кеше аңласын өчен. Монда барыбер инде кемдер бәлки алкоголь эчерткеч исемлекләр ярдәмендә дә шундый хәлгә җиткерәдер. Менә сез ничек уйлыйсыз? Иң беренче сүз менә монда озвучили, 30 кеше дип. Бүгенге көндә безнең республикада ел башына 71 һәлакәт очрагы теркәлде. Шуның 48 очрагы үлем белән бетте. Шуннан да 8-е монда бәлик булмаган балалар батып үлделәр. Бу бит куркыныч цифрлар. Шуның менә монда коллегалар тоже әйтте, то, что пляж территориясында андый очраклар булмый дип. Кызганычка каршы быел бер очрак безнең Түбән Камада булды. Ул баланы, бәлик булмаган баланы коткарып кала алмадылар. Шунда кыйнучы кешеләр аны алдылар, но соңга калдылар инде табып. Бу кешеләрне тыю мәсьәләсендә республика законы буенча да мондый матдә каралган. Бу статья 3.10 ярамаган җирдә кыйнучы кешеләрне җаваплылыкка тарталар. Бүген көндә республика буенча 76 андый кеше җаваплылыкка тартылган. Штрафка килгәндә штрафлар 1000 сумнан 1500 сумга кадәр тәшкил итә. Кемгә ул куела, кемгә юк? Кешеләр өчен 1000 сум бүген бәлки куркыта торган индер соннар да түгелдер инде ул. Монда төрле слойдагы кешеләр бар. Шулай ук менә бу комлыкларда исерткеч эчемлекләр кулланган эшкән өчен 25 кеше шулай ук җаваплылыкка тартылган. Балаларны контрольдә тотмаган, үзләре генә килеп ярамаган җирдә кыйнган очраклар теркәлгән. Андый 11 кеше шулай җаваплылыкка тартылган. Менә ничек эзләргә монда чыгуйларын, халыкны Розхан нәрсә туктатырга мөмкин бу очракта дигән сорау туа. Менә әйтәс, мин киңәш итмәс идем аларга дип. Ләкин баралар, кыйналар. Нәрсә туктатырга? Кешенең үзеннән инде, үзенең үлемен үзе эзләп йөрүче кешеләргә инде анда бернинди дә катгый сорау да куеп булмый, әйтеп тә булмый, штраф та бер нәрсә дә. Менә сез әйтеп үттегез, 153 безнең пляж кыйны урыннары бар дип. Алар рөхсәт ителгән урыннармы? Менә сезгә Илнур шундый сорау бар иде. Юк, булар рөхсәт ителгән урыннар түгел. Бу теркәлгән урыннар инде. Теркәлгән, булар ушып калынган. Менә безнең һәр муниципаль районда мобильный патруль группа дибез инде. Анда җирле үзидарә вәкиле, МВД хезмәткәре керә, МЧС хезмәткәре. Менә алар һәр көнне бу җирләрне патрульлер итәләр һәм безгә үзләренең эшләрен нинди эш барылган шул турыда җиткерәләр. Безнең кайбер менә бу 153 урынның кайберсендә коткаручылар да бар.
әгәр алар хәтта пляж статусына лайык булмаса да. Әйе, без Тагын бер үтәсе килә, тагын бер әйбер. Менә бу ишеткеч эчемлекләр аркасында гына пляжлар бик күп акча эшлиләр. Булар барсы да безнең муниципаль администрацияларга карый. Әгәр дә муниципалитетлар безнең рөхсәт итмәй икән, пиволар, башка төрле араклар, башка менә шу эчә торган эчемлекләрне рөхсәт итмәй икән, берничек тә сата алмыйлар. Администрациялар аның белән бик каты акча эшлиләр. Һәрбер районда бар. Йөрмәс мондыйда әгәр дә. Әйе, кеше йөрми ул. Белән алып киләләр аларны. Әйе, үзе белән алып килгән ансы бер әйбер. Монда акча мәсьәләсе. Менә мин бит инде пляжларда йөрим, ул бит инде һәрберебез дә йөрибез. Пляжларда шашлык, аның янында обязательно инде эчерткеч эчемлекләр. Эчерткеч эчемлекләр сатмасалар, аларның доходлары юк. Ул доходларны кем рөхсәт итә? Яңадан мин менә МЧСны менә минем бер дә күргәнем юк. Бер кашанда. Бер җирдә дә күргәнем юк. Сез рөхсәт ителмәгән комлыкларда йөргәнсездер, әгәр дә. Юк, мин рөхсәт ителгән комлыкларда йөрергә тырышам. Анда сезнең хезмәткәрләр булырга тиеш түгелдер. Алар бит инде Әйе, ул инде менә хәзер генә аңладым. Әйе, хәзер генә аңладым мин аны. Безгә информация бирәләр генә дип әйтте. Әмма ләкин бу бит инде круглосуточный безнең 24 сәгать буена менә җәй көне бик зур эш бит инде бу. Алар минут сайын, секунд сайын без бит инде һәрбер кеше безнең бит инде бер генә кеше дә үләргә тиеш түгел республикада. Без шуны алдыбызга куярга тиеш иң беренче. Аннары соң менә мин әйтеп үткән әйбергә санитар нормаларга туры килмәгән рөхсәт ителгән менә камада су куюны әйбет. Шунда кеше үлә дигән әйберне мин сезгә сөйләдем. Ә сез аны берегездә игътибарга алмадыгыз. Кеше рөхсәт ителгән урында су куюнган. Ул сезнең районга карамый, ул менә Лаиш районына карый. Әмма ләкин кеше чыннан да үлгән. Бу игътибарга бик зур. Аны игътибарга алганнар, тиешле органнар тикшерәдер инде. Сезнең фикер бармы? Башта кешеләргә кырыс наказаниялар алдыннан, карар алдыннан башта кешеләргә условия бирә кирәк. Менә шул шартлар түгел кирәк. Лаишка гына ул пляж, например, расчет буенча 7000 кешегә рассчитан. Анда 14 меңнән артык кеше йөри. Безнең пляжларда то же самое. Безнең пляжда, например, безнең пляж бәләкәй, ләкин менә соңгы ял көннәрендә 2500-нан артык кеше иде. 2500-нан артык кеше анда теге кырмыскалар кебек. Спасательләр, ул кешеләр бөтенсендә бөтен әйберне контролировать итеп бетереп булмый. Хәл үзгәрергә тиеш бит бу сыйфат дибез. Марат, менә ничек артырга бу сыйфатны бәлки халык үзе дә ничектер пассивтыр бу юнәлештә. Үзе тәкъдим итеп ничектер мөрәҗәгатьләр белән чыгамы гомумән яхшыртыр өчен хәл. Шул турында сөйләмәкчеем. Алмаз дөрес әйтә ул. Бер кеше нинди булса да, коткаручы булса да, ул бөтен пляжны ул күрми. Бөтенебездә без тирәсендә карарга тиеш балалар турында бик игътибарлы булырга тиеш. Менә бу комлыклар проблемасын хәл итүдә синеңчә нәрсә таяк ноктасы булып торасың? Комлыклар турында сөйләсәк, кешеләрне дөрес итеп үз-үзләрен тоту турында, бөтен әйберләр турында ничек итеп кешеләр бер-бер үзләрен коткара алалар, ничек алар ярдәм итә алалар дип шуны сөйләргә кирәк инде. Шул комлыкларда да, стендларда берәр интерактив уеннар бәлки махсус укыту чаралары булырга тиештер дип уйлыйм инде мин аны. Дөрестән дә шулай, комлыклар аз, хәл ителәсе мәсьәләләрдә күргәнебезчә бик күп. Киләчәктә бу мәсьәләгә кешеләр үзләре дә битараф калмыйча һәм җитәкчеләр дә игътибарлырак булсын дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.